Selam dostlar. Selam. Tılsımlı resim dersine rahim etiniz. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләм икән, дип җырлыйлар татар халык җырында. Без дә бүген Әлфия апа белән шундый матур күбәләк ясарбыз. Һәм аны ясарга безгә акварель буяулар һәм эз калдыру техникасы ярдәм итәр. Башладык. Бу рәсемне ясар өчен безгә акварель буяулар, гади карандаш һәм пумалалар, стакан белән су һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек кәгазь битен урталай бөклибез. Һәм кәгазьнең уң ягында күбәләк рәсемен ясыйбыз. Күбәләкнең яртысын гына ясагыз. Хәзер күбәләкне буй башлыйбыз. Дуслар, без күбәләкне Салават күпере төсләренә буярга булдык. Башта кызыл төсне алабыз. Һәм күбәләк канатының өчен ясап чыгабыз. Бу рәсемне без эз калдыру ысулы белән ясарга булдык. Рәсемне урталай бөклибез һәм аның өстенә басабыз. Хәзер кызгылт сары төсне алабыз. Һәм күбәләкнең канатларын буяуны дәвам итәбез. Рәсемне сулап, дымландырып алырга да онытмагыз. Хәзер эз калдыру алымын яңадан кабатлыйбыз. Кәгазьне урталай бөклибез һәм өстенә басабыз. Хәзер сары төс өчен дә вакыт килеп җитте. Буяуны жәлләмәгез. Һәм кәгазьне тагын урталай бөклибез. Һәм өстеннән йөртеп чыгабыз. Киләсе төс яшел. Тылсымлы алымыбызны тагын кабатлыйбыз. Зәңгәр су төснең вакыты килеп җитте. Яңадан эз калдырабыз. Хәзер куе зәңгәр төсне алабыз. Һәм күбәләкнең канатын буяуны дәвам итәбез. Яңадан эз калдырабыз. Һәм соңгы 7нче төсебезне сайлыйбыз. Ул шәмәхә төс. Яңадан ысулыбызны кабатлыйбыз. Дуслар, карагыз, күбәләкнең канатлары берәү генә түгел, икәү. Хәзер безнең күбәләгебез бераз кибеп алсын. Без аның турында кызыклы видео карап китик. Күбәләк шул кадәр матур, оча торган чәчәк кебек. Тик ул туганда ук канатлы һәм матур булып тумый. Мондый булу өчен аңа бик зур үзгәрешләр кичерергә кирәк. Иң элек күбәләк әнисе салып калдырган күкәй рәвешендә була. Башка бижәкләр һәм кошлар аны ашамасын өчен, әни күбәләк күкәйләрне туфракка яисә яфрак астына яшерә. Бераздан күкәй иченнән нәни корт чыга. Иң элек ул күкәй тышчасын ашап бетерә, аннары үлән һәм агач яфраклары белән туклана башлый. Күп итеп ашагач, корт зур булып үсә. Элекке тиресе кечерәеп калганга, корт аны берничә тапкыр алыштыра. Гадәттә бу 4-5 тапкыр була. Менә кайбер кортлар тиреләрен хәтта 40 тапкыр алыштырырга сәләтле. Зур булып үскәч, корт үзенә уңайлы һәм тыныч урын таба.
Ул авызыннан ефәк җеп чыгара да, аның ярдәмендә үзен агач ботагына беркетә. Аннары йокыга талгандай хәрәкәтсез кала. Бу вакытта кортның тиресе каты тышча белән каплана. Без аны кузы дип атыйбыз. Кузы эчендәге корт үсүен һәм үзгәрүен дәвам итә. Күбәләкнең төренә бәйле рәвештә курчак халәтендә ул 2 атнадан берничә айга кадәр тора. Аннары матур күбәләккә әверелеп кузыдан чыга. Канатлары кипкәч, ул эчә башлый һәм үзенә ризык эзләргә керешә. Хәзер инде ул яфрак, үлән белән тукланмый, чәчәкләрдән рәхәтләнеп, тәмле нектар эчә. Дөньяда төрле төстәге, төрле формадагы күбәләкләр бар. Галимнәр фикеренчә, аларның 165 мең төре билгеле. Дөньядагы иң зур күбәләк Агриппина. Аның канатлары җәелгән хәлдә 30 сантиметрга җитә. Иң кечкенәсе Ацетозия. Ул канатларын күпме генә җәйсә дә, нибары 2 миллиметр булып кала. Күбәләк үзенчәлекле бөҗәк. Ул бары өч төсне, кызыл, яшел, сары төсләрне күрергә сәләтле. Без, кешеләр, тәмне телебез ярдәмендә тоябыз. Менә күбәләкнең тәм тою рецепторлары тәпиләрендә икән. Син беләсеңме? Күбәләкләр матур гына түгел, бик файдалы да. Алар сиркәне бер чәчәктән икенче чәчәккә күчерәләр. Бу эштә алар бал кортларыннан гына калышалар. Кайберләре зарарлы бөҗәкләрне дә юк итәләр. Күбәләк эчә торган матур бөҗәк халәтендә нибары 4 көн яши. Шуңа күрә күбәләкләрне тотма, аларның матурлыгына карап сыклан гына. Дуслар, күбәләк турындагы видео сезгә ошагандыр дип уйлыйбыз. Без рәсемне ясавыбызны дәвам итәбез. Хәзер күбәләкнең тәненә күчәбез. Көрән төсне алып, күбәләкнең башын һәм гәүдәсен ясыйбыз. Эз калдыру алымын яңадан кабатлыйбыз. Күбәләкнең тулы гәүдәсе барлыкка килде. Хәзер инде мыекларны ясыйсы калды. Моның өчен нечкә пумала алабыз һәм көрән төс белән матур мыеклар ясыйбыз. Дуслар, карагыз, алар бөтерелеп тора. Һәм яңадан эз калдырабыз. Дуслар, әнә шундый матур күбәләк килеп чыкты. Эз калдыру техникасы ярдәмендә тирә-ягыбыздагы төрле предметларны ясарга мөмкин.